Сәлам, дуслар! Беренче июнь балалар яклау көне дип санала. Һәм шәһәребезнең төрле мәйданнарында чаралар уза. Чулпан мәдәният үзәге дә искәрмә түгел. Биредә Казан бию ансамбле үзенең 20 еллык юбилеен бәйрәм итә. Без дә биредә. Казан бию ансамбле тарихы бик бай. Коллективның җитәкчесе, халык артисты Чулпан Закирова сүзләре буенча, ансамбльнең беренче көннәрендә нибары 25 бала булган. Хәзер исә биредә 500 дән артык биюче укый. Елдан-ел остазлар һәм балалар командасы үсә генә бара. Әлеге чарада исә Казан ансамбле гаиләсе кунакларны барлык составта каршы алды. Бәйрәмдә нәниләр, коллективның ветераннары да бар иде. Олы группа кызларын бүләкләр көтте. Балалар дискәтүге, әлбәттә, татар биюеннән башланып китте. Мин үзем өч бала әти-әнисе, ике улым бии, берсе Казан ансамблендә менә бик яратып, төрле илләр биюләрен биибез, төрле конкурсларда, халыкара конкурсларда катнашып, гран-при, быелны менә ике гран-при алып кайттык. Күрше республикаларга барабыз, менә июнь аенда Сочига, Новгородка барабыз. Балалар өчен бик яхшы үсеш, бик үзебезнең ил, илебезне, үзебезнең илебездә яшәгән барлык милләтләрнең биюен, мәдәниятен, аларның барлык үзенчәлекле мәдәни моментларын төпләп өйрәтеп, безнең балаларга әйбәт, бик фундаменталь белем бирәләр. Казан бию ансамбленең төп максаты татар биюен популярлаштыру, җылылыгын саклау, фольклорга мәхәббәт уяту. Төркем укучылары өчен ансамбль мөмкинлекләр мохите. Монда бию белән беррәттән балалар олы тормышка әзерләнәләр. Ата-аналары исә ансамбльгә моның өчен бик рәхмәтле. Бәйрәм җыр-биюгә бай иде. Ансамбль укучыларыннан кала биредә коллективның дуслары да бар. Шунысы кызык, булачак биючеләрнең остазлары үзләрен яңа һөнәрләрдә дә сынап карадылар. Мәсәлән, җырда. Остаз баланың ике канатының берсе. Алар өчен дә бу коллектив бик якын, ә укучыларын алар үз балалары сыман яраталар. Казан ансамбле минем өчен яраткан балалар, энергия белән туплый торган эш, сәхнә, бию. Мин Казан бию ансамбленә ун ел йөрим. Миңа ул бик ошый. Монда бик кызык, кызыклы. Күп балалар бар. Татар биюләр биибез, үзбәк биюләр биибез, рус биюләр биибез. Ну, миңа ошый татар биюләре. Дуслар, бию бәйрәмендә булып, биергә өйрәнмичә китү гөнаһ дип саныйм. Һәм хәзер без кызлар белән биешәкбез. Я, нәрсәдән башлыйбыз? Без башлыйбыз татар биюеннән. Әйдә, әйдә. Ничек, нишлик? Уң аякны сул якка куябыз, менә болай. Сул якка. Менә болай. Әйе. Аннары сикереп уң якка куябыз. Менә шулай ике тапкыр. Аннары уң аякны э, сул якка куябыз. Шәп. Менә болай итәбез һәм сул аякны уң якка куябыз. Биергә дә өйрәндем, җырлап күңел дә ачтым. Дискәтүк барлык кунакларның йөрәгенә үтеп керә алды. Җәйне биредә башлап җибәрү үзе бер бәхет. Ә Казан бию ансамбленә киләчәктә дә яңа җиңүләр һәм зур уңышлар телибез.